Сәлеметсез, исәнмесез. Бүген безнең тапшыруыбыз бик кызыклы, чөнки ул киемнәр тарихы белән бәйле. Бүгенге тапшыруыбызның төп герое Татарстанның атказанган артисткасы, бик чибәр артисткабыз Гөлнара Фазылҗанова. Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Гөлнара Фазылҗанова 1974 елның 16 мартында Украинаның Донецк шәһәрендә туа. 1992 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында хор дирижерлыгы бүлегендә укый. 2 елдан соң күңеле театр сәнгатенә тартыла һәм Гөлнара апа режиссура бүлегенә күчә. Укуын тәмамлагач та Габдулла Кариев театрында эшли башлый. Гөлнара апаның иң беренче зур роле «Әй мин исәнме» спектаклендәге Маша образы. Гөлнара Фазылҗанованың бөтен тормышы театр белән бәйле. Ул сөекле кешесен дә нәкъ менә театрда очрата. Бүгенге көннәрдә дә Гөлнара апаның ире Рөстәм Фазылҗанов театрыбызда тавыш операторы булып эшли. Бүгенге рубрикабыз безнең бик еракта түгел инде, үзебезнең бинабызда, үзебезнең театрыбызда үтә. Һәм инде бу тылсымлы бүлмә, әлбәттә, Гөлнара Фазылҗанованың грим сала торган бүлмәсе. Театрда мен 1997 елдан бирле эшлим. Институтны тамамладым да, ошонып килдим театрга. Ул вакытта театр безнең Островскийда иде. Директор, художественный руководитель ул вакытта Хабибуллин Фарит Ахмедзянович иде. Килдим да инде собеседование үтте. Ул миңа әйтте: "Эшлисең киләме театрда?" Дидем: "Килә." "Ну, килгәч, значит, эшлисең" диде дә. Шуның белән шул и сезон башыннан инде һәм уже эшкә килдем. Гөлнара апаның булдырган образлар белән бәйле костюмнарны әзерләп куйды. Сөйләп китегез әле, менә беренче ролегезне. Миләүшә, менә шушы кызыл күлмәк, ул әлбәттә "Әй син исәнме" спектакльнең Маша костюмы. Ул вакытта мин, дөресрәк әйткәндә, шәһәр кызы, юнәп торып татарча сөйләшә дә белмим инде. Анда Айнур Низамиев ул вакытта минем партнерым һәм Нияз Абитов иде. Вот, шушы спектакльне мин бик яратам. Менә монда бер костюмны күрәм әле. Бигрәк кызык ул, шунда җылы торсын. Ой, бу спектакль әйдә барыйк кызлар карыйк. Ринат абый миңа әйтте: "Ну ладно, син аларның араларында динозавр шикелле булырсың" диде. Рольне бик яраттым, чөнки бу роль ул җырлы, биюле, бик рәхәт рольләр. Без гастрольгә бик еш йөридек шу спектакль белән. Ул бит инде театрның репертуарында бик Узак барды. Ул менә Ринат абыйның курсына куелган иде. Һәм аларның кызлар җитмәүе сәбәпле без актерларны чакырту, Альбина Гайзуллина һәм инде мин. Бу спектакль Зәйтүнәкәй. Тукай турында трилогия куелды Ринат абый белән. Һәм инде менә бу спектакль миңа ник якын, чөнки менә бу спектакльдә минем малайым Камил дә уйнады. Кыю кызлар спектакльнең Зөлкагыйдә роле. Без анда уйныйдык 3 мулла кызын һәм спектакль бик кызыклы куелган Ринат абый белән, бик массовый ниләр, биюләр дә бар янда. Һәм дә инде шунысын әйтәсем килә, без менә күпме ямьсезрәк бизәнсәк, шулай матуррак чыгыр шикелле иде безгә һәм безнең бик яраткан җырыбыз бар иде. Шуны әйтәсем килә, без ул җырны җырлаганда артистлар сәхнә артыннан карап торалар. Шундый кызыклы рольләр иде ул. Яшьлегебезнең менә шундый матур чырлары инде. Кызык костюм ул, әлбәттә инде. Бу костюмны теккәндә, аны миңа тектеләр. Мин инде кичкенә буйлы булгандыга караганда, миңа олы каблуклы киергә туры килде. Идәннән сөялеп йөридер бу костюм. Театрга килгәннән бирле кар кызын уйныйм. Уйнадым. Быел уже уйнамадым. Дөресрәк әйткәндә, чөнки яшьләр күп, алар уйныйлар, алар бу эстафетаны алдылар дип әйтсәк була. Гастрольләргә чыгып китәдер. 4 спектакль туры киләдер. Һәм дә инде мин армыйдыр, яратадыр, чөнки ул яратсаң һөнәреңне, профессияңны дип әйтсәк, армыйсыңдадыр дип уйлыйм. Тагын бер күлмәгем, Миләүшә, менә бу күлмәк. Бер яктан карасаң бик тыйнак кына күлмәк. Супер кияүдән. Бу стильный костюмга охшаган. Стильный банкир, без анда банк эшчеләре. Банкта эшлибез, бухгалтерия. Һәм менә шуны әйтәсем килә, хатын-кызның төп максаты бу тормышта балалар. Гаилә бәхете һәм балалар. Менә бу костюмнарга карыйм,
гаиләләребез, Аллага шөкер, гаилә дип әйтәсем килә, чөнки безнең театрда минем өчен шул ук гаилә. Мин театрны яратам. Безнең театрда җылы мөнәсәбәтләр һәрберебез белән. Хәзер менә без инде яшьләр буыннан чыгып киттек, өлкәннәр буыны булсак та, урта буын дисәк дөрес була. Урта буын булсак та, йөрәк барыбер яшьтә, яшьли. Шундый ягымлы, нечкә күңелле һәм ачык йөзле артисткабыз безнең Гөлнара Фазылҗанова. Гөлнара, бик зур рәхмәт сезгә әлеге әңгәмә өчен, әлеге тарихыгыз өчен. Рәхмәт, Миләүшә, үзегезгә. Тамашачылар, без сезне көтеп калабыз. Безнең әле бик күп премьералар, сез күрмәгән күп спектакльләр бар. Шул? Рәхим итегез безнең театрыбызга. Пока.